Исәнмесез, эфирдан алыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәт районында геройларны искә алдылар. Әлмәт картиналар галереясында Боры Юсупов истәлегенә күргәзмә ачылды. Бөгелмәдә хукук саклау органнары хезмәткәрләре бузга чыкты. 9 декабрьдә Россиядә Ватан каһарманнары көне билгеләп үтелә. Аның тарихы 18 гасырдан бара. Бу көнне Бөек Ватан сугышы, шулай ук төрле хәрби хәрәкәтләрдә батырлык күрсәткән илебез каһарманнарын, шулай ук хезмәт доны, социалистик хезмәт каһарманнарын, хезмәт доны орденының тулы кавалерларын хөрмәтлиләр. Узган елларда Әлмәт шәһәр паркында бәйрәм митинги узды. Каһарманнар аллеясында шәһәр һәм район җитәкчелеге, профсоюз комитетлары, шәһәр предприятиеләре һәм оешмалар рәисләре каһарманнар истәлеген хөрмәтләп кәнәфер салдылар. Благодарность нашим героям, не только героям, тем людям, которые строили наше Отечество, защищали его, и каждый на своем месте, наверное, определенный героизм проявил. Әлмәт районының Урман кәләйе авыл җирлегендә дә Россия каһарманнары көнне багышлап митинг уздырдылар. Көннең суык булуына карамастан, сугыштан соңгы илне аякка бастыруда көчләрен аямый тырышкан Бөек Ватан сугышы ветераннарына багышланган стелла янында залп бирделәр. Бу авыл җирлеге 1952 елда нигез салынган тимер юл станциясе бәрабәренә барлыкка килеп үскән. Бүген биредә 3000 нан артык кеше яши. Теманы Рәдифа Нугманова дәвам итә. Урман кәләйе авыл җирлеге составына халык телендә кәләй станциясе дип йөрүче рәсми атамасы Әлмәт булган станция һәм Кылшарып станциясе карый. Тимер юлчылар нигез салган торак пунктта башлангыч һәм урта мәктәп, табиб амбулаториясе, 2 балалар бакчасы, берничә кибет мәдәният йорты эшләп тора. Биредә күп фатирлы йортларны капиталь төзекләндерү, үзара салым, юлларга таш төшү программалары тормышка ашырыла. Моннан тыш Татнефть компаниясе ярдәме белән су линияләрен тәртипкә китерү, канализация фильтрларын төзү буенча да саллы эшләр башкарылган. Авылда алып барыла торган кызыклы эшләрнең берсе ватанпәрвәр буын тәрбияләү. А еще у нас из Колесно-Калекина имеется вот такая музейная экспозиция. Авыл мәдәният йорты директоры Светлана Сураева бина эчендә булдырылган хәтер почмагы турында озаклап һәм тәмләп сөйли. Аны Татнефть эзләү отряды проектына катнашучылар бергәләп булдырган. Әлеге проект Татнефть хәйрия фонды тарафыннан һәлак булган һәм хәбәрсез югалган ватанны саклаучыларны эзләп табу һәм җирләүне, шулай ук хәбәрсез югалган сугышчыларның исемнәрен торгызуны максат итә. Бу проектта Урман кәләйе кешеләре дә катнаша. Шуларның берсе Светлана ханым үзе. Самая первая экспедиция была экспедиция в Мурманск. Эти белые ночи, это долина славы, в которой мы были, этот песок, где после дождя вымывается, получается, гильзы, и сама атмосфера того, что ты работаешь с уникальными людьми, вот действительно. Татнефть эзләү отряды алып барылган эш Татарстан, Волгоград, Мәскәү, Мурманск, Ростов өлкәсе һәм Кырым республикасын берләштерә. Даими алып барылган эш нәтиҗәсендә күп санлы документлар өйрәнелгән. Араларында мисал өчен Мурманск өлкәсенең Кольск районы территориясендә 314,9 биеклектә сугыш хәрәкәтләре вакытында һәлак булган сугышчылар исемлеге төзелгән. 44-нче армия документлары өйрәнелгән һәм анализланган. Волгоград өлкәсе Городищенский районында эзләү эшләре нәтиҗәсендә республиканың Выстрел һәм Звезда отрядлары белән берлектә 123 сугышчының җәсәтләре күтәрелеп җирләнгән. Моннан тыш отряд ел саен 18 муниципаль район территориясендә хәтер маршы республика патриотик акциясе уздыра. Хәрби патриотик клублар белән берлектә республика яшьләре өчен агитбригадалар оештыра. Они ездили в тундру, поднимали останки самолета Пи-2, который вот у нас здесь находится. Почему? Потому что тундрой только зимой можно будет отработать. Который производился Пи-2 самолет. Вот, например, это с Великой Отечественной войны был поднят самолет, где находился летчик с Архангельской области. А самолет изготавливался у нас на Казанском вертолетном заводе. Рәдифа Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә үрнәк алырдай сокланырлык һәм горурланырлык каһарманнарыбыз шактый. Шуларның берсе Бөек Ватан сугышы герое Боры Юсупов. Әлмәт картиналар галереясында узган чара аның тууына 120 ел тулу уңаеннан оештырылып,
күп санлы әлмәтлеләр һәм калабыз кунаклары өчен тәкъдим ителде. Легендар якташыбыз Бөек Ватан сугышы герое Бари Юсуповның әлеге бюсты күренекле скульптор-монументалист Вера Мухинаның хезмәт җимеше. Безнең якташыбыз госпитальдә яраланып яткан вакытта аның янына очрашуга Вера Мухина үзе килә һәм нәкъ менә Бари Юсуповның янгап торган бер күзе аша чын каһарманнарның образы шушындый булырга тиеш дигән карар кыла. Ватанны саклаучыларны мәңгеләштерүгә теләү идеясе белән Вера Мухина баш политидарәгә 1942 елның язында мөрәҗәгать итә. Ул вакытта госпитальдә авыр яраланудан дәваланучы Бари Юсуповта була инде. Анда рәссам герой якташыбызның скульптура портретын ясый. Шуның нигезендә барлыкка килгән бюстның төп нөсхәсе Третьяков галереясында Рус музеенда саклана. Бездә саклана торган бюст 1961 елны куелганы. Аны әлмәтлеләргә Татнефть компаниясе бүләк итте. О чем говорит наша экспозиция, возможно, она не столь масштабная, но тем не менее, мне кажется, очень глубокая по содержанию. Во-первых, мы рассказываем и о нашем земляке, коим мы гордимся, и я думаю, что и будут гордиться и подрастающее поколение. И второй момент, говорим о славных воинах времен Великой Отечественной войны, о нашем грозном оружии, благодаря которому в том числе была одержана Великая Победа. Бари Юсупов 1903 елда Әлмәттә крестьян гаиләсендә туа. 19 елда комсомолга керә һәм үз тормышын хәрби эш белән бәйләргә карар кыла. Казанда булачак Кызыл армия командирлары курсларын, аннары Ленинградта хәрби техник академияны тәмамлый. Бөек Ватан сугышы башланганнан бирле аны гаубица артиллерия полкы җитәкчесе итеп Көнбатышка җибәрәләр. Моннан тыш Бари Юсупов совет сугышчылары үз итеп Катюша дип атаган яңа яшерен коралны беренче сынаучыларның берсе була. Ул аны камил үзләштерә һәм аның җитәкчелегендә оператив төркем Тулы, Мәскәү һәм Нарафаминск янында берничә дошман формированиясын җиңүгә китерә. Булар хакында галереяга килгән студентлар һәм кадетларга сөйләделәр. Каһарман якташыбызны искә алу тантанасында Татнефть профсоюзы рәисе Рифдар Хаматьяров, грант программалары җитәкчесе Эльвира Газизова, боевое братство сугышчан туганлык берлеге вәкиле Андрей Бочкаров, шулай ук журналистлар катнашты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт үсмерләр клублары командалары арасында хоккей турниры узды. Ул Геройлар көне уңаеннан һәлак булган хәрбиләр истәлегенә үткәрелде. Оештыручылар сүзләренчә, бу чара яшь буында якташлары һәм аларның геройлыклары белән горурлану хисен уятуны максат итә. Салкын якшәмбедә юбилейный спорт сарае бузында кызу булды. Биредә Әлмәтлеләр истәлегенә хоккей турниры узды. Данное мероприятие создано для того, чтобы младшее поколение, наше подрастающее поколение, наши дети в полном объеме осознавали всю глубину поступков героических наших парней на передовой и по достоинству ценили это. Ярышларда шәһәребезнең 4 үсмерләр клубы командалары катнашты. Настрой выиграть кубок самый большой и вообще стать лучшим хоккеистом. Мне с детства нравится на коньках вообще кататься, и потом я узнал, что друг ходит на хоккей, и к нему записался. Турнир форматы 2 этаптан турды. Башта төркемләп 2 матч узды. Анда Заря хоккейчылары Искра командасын җиңде, ә Ракета үсмерләре Метеорлыларны отты. Игры приурочены все-таки к тому, чтобы дух патриотизма в нашей стране повысить, чтобы ребята знали своих героев, чтобы жители Альметьевска знали своих героев. Сегодня будут присутствовать на трибунах родители, жены, друзья погибших ребят. Для них это очень важно. Турнир нәтиҗәсе буенча мактаулы 3нче урынны Искра командасы яулады. Заря 2нче, ә Ракета командасы турнирның җиңүчесе булды. Һәр командадан берәр егет иң яхшы уенчы исемен алды. Бөгелмәнең Боз аренасында Иделбуй федераль округы прокуратурасы ветераннары һәм Бөгелмә районы дәүләт һәм муниципаль органнары хезмәткәрләре командалары арасында шайбалы хоккей буенча дуслык турниры булып узды. Уен юристлар көненә һәм Иделбуй федераль округы прокуратура органнарының хоккей эшчәнлегенең 10 еллыгына багышланган.
Айгыр Шәрәфиева уенны күзәтеп кайтты. Урамда -35 боз аренасында шактый кызу. Биредә Идел буе федераль округы прокурорлары һәм Бөгелмәнең дәүләт муниципаль органнары хезмәткәрләре командалары очрашты. Уен юристлар көненә багышланган. Боз аренасында Татарстанлылардан тыш күзәтчелек органы командасы уенчылары арасында Башкортстан һәм Самара өлкәсенең прокурор хезмәткәрләре дә бар. Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров Бөгелмә җыелма командасын җитәкләде. Мы возрождаем добрую традицию, которая была заложена в 2013 году. Надеемся, что матч будет зрелищным. Хочется порадовать и болельщиков. Ну а победит сильнейший. Бу юбилей очрашуы. Идел буе федераль округы прокурорлары органнарының хоккей шәнлегенә 10 ел. Тарихта беренче тапкыр прокуратура хезмәткәрләре катнашында хоккей буенча турнир 10 ел элек Бөгелмәдә уздырылган иде. Ул вакытта ярышларда Самара өлкәсе һәм Татарстан Республикасы прокуратураларының хоккей командалары катнашты. Мы собрали 3 региона. Это Татарстан, Башкирия и Самарская область. По 3 пятерки будем играть против команды мэра города Бугульмы, тоже ветеранов. Я думаю, что будет очень интересная игра. Это просто встреча старых друзей, скажем так. Результат здесь будет уже не важен. Я так уверен, что победит всегда дружба. Уен нәтиҗәләре буенча 5-3 исәбе белән Бөгелмәнең дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләре җыелма командасы җиңү яулады. Спорт чарасы тәмамланганнан соң турнирның иң яхшы уенчылары билгеләнде һәм бүләкләнде. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсән шынны һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Сәламәт булыгыз.